Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба төп темалар турында. Өлкөннәрдә еш очрый торган авыруларны ачыклау һәм үз вакытында тиешле ярдәм күрсәтү. Татарстанда иң яхшы гериатрия кабинеты исеменә конкурс оештырылды. Насвай һәм снюс сатучыларга карата җаваплылыкны көчәйтергә телиләр. Шул хакта закон проекты беренче укылышта кабул ителде. 14 февраль Гашыклар көне шоуның иң матур парлары белән Эльвина Андрова очрашты. Дәүләт Думасы тарафыннан беренче укылышта снюс һәм насвай саткан өчен җаваплылыкны көчәйтүче закон проекты кабул ителде. Федераль закон проекты белән снюс һәм насвай саткан өчен административ штрафларны шактый арттырырга тәкъдим ителә. Гражданнар өчен штрафлар 15 меңнән 20 мең сумга кадәр тәшкил итәчәк, вазифаи затлар өчен 30 меңнән 50 мең сумга кадәр. Юридик затлар өчен 100-150 мең сум. Гамәлдәге закон буенча гражданнар өчен штрафлар 2 меңнән 4 мең сумга кадәр, ә бәлик булмаган затка сату очрагында 3-тән 5 мең сумга кадәр тәшкил итә. Дәүләт Думасы депутаты икътисади сәясәт, сәнәгать, инновацион үсеш һәм эш куарлык комитеты рәисе урынбасары Әлфия Кагогина моңа үз аңлатмасын бирде. Искәртеп үтәм, Дәүләт Думасы психоактив чараларны законсыз сатуга каршы көрәш буенча планлы эш алып бара һәм бүген без беренче укылышта снюс һәм насвай саткан өчен административ җаваплылыкны арттыручы закон проектын хупладык. Административ җаваплылык туюга карамастан, аларны куллану дәрәҗәсе бик югары, бигрәк тә яшьләр арасында. Бу күп кенә авыруларга сәбәп була. Моннан тыш снюс һәм насвай киң таралу сәбәпле көчле наркотикларга күчү коралы буларак файдаланыла ала. Административ штрафларны арттыру тыелган матдәләрнең кыйммәтләнүенә китерәчәк һәм аларның балалар һәм яшүсмерләр өчен үтемле булуын киметәчәк. Машинаны кая калдырырга? Бу сорау һәр машина йөртүчене көн сайын борчый. Ишек алларында буш урыннар юк, автомобильләр саны арта. Шәһәрдә яңа парковкалар төзей башладылар. Теманы Эльвина Андрова дәвам итә. Без шәһәр парковкалары буенча рейд ясарга булдык. 64-нче комплекста 2 катлы парковка беренче нукта. Ул 1 елга якын эшли. 2 катлы бинаның әлегә беренче каты гына эшли. Җәй көне түбәсен төзеп бетергәч, икенче каттан да файдаланырга мөмкин булачак. Биредә 200дән артык машинага урын бар. Машинаны урамда калдырган чиракта аена 2000, бина эчендә 3000 түләргә туры киләчәк. Киләсе нукта 46-нчы комплекстагы җир асты паркинга. Бәйләр һәм буш урыннар барлыгын белү өчен без оешма вәкилләренә шалтыраттык. Хотели бы узнать, сколько места стоит на парковке в 46-м? От 200 тысяч, там, в зависимости от места. А максимальная? 350. А от чего зависит? Размер машины, потому что есть там места, которые, допустим, на седан, кроссовер уже туда не влезет, не вместится. Чаллыдагы күп кенә гаиләләрнең 200 мең сумга машина урыны алу мөмкинлеге юк. 59-нчы комплекста ташландык җир асты паркинга 10 елдан артык буш торды. Шәһәр халкы белән очрашуда Чаллы башкарма комитеты вәкилләре алдагы берничә елда әлеге парковканың эшли башлануын вәгъдә иттеләр. Ул 90-га якын автомобиль сыйдырыр дип планлаштырыла. Там решетками закрыты двери, окна. Сейчас никто не будет туда заходить, надеюсь. А то там ребята пожар устраивали. Надеемся, может быть, не в этом году, но в ближайшее время там будет все сделано. А что там планируется? Ее планируют точно так же, нет. Переделать также будут парковочные места, наверное, подземные парковочные места. Мондый машина кую урыннарын 33-нче, 38-нче, 14-нче, 63-нче һәм 60-нче районнарда да төзү планлаштырыла. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, яңалыклар. Татарстанның Роспотребнадзор идарәсе җитәкчесе урынбасары чаллылар белән очрашуга килә. Любовь Авдонина шәһәрдәшләрне 18 февральдә кабул итәчәк. Кулланучылар хокукларын яклау һәм кеше иминлеге өлкәсендә күзәтчелек федераль хезмәте компетенциясе кысаларында сорау бирергә теләүчеләргә 17 февральгә кадәр язылырга мөмкин. Моның өчен 32-06-07 яки Казанга 843-238-18-32 телефоннары буенча шалтыратырга кирәк. Очрашу Низамеддинов урамында урнашкан Роспотребнадзор бинасында үтәчәк. Татарстанда иң яхшы гериатрия кабинеты исеменә конкурс уза. Ул өлкән буын региональ проектын һәм демография сәламәтлек саклау милли проектларын гамәлгә ашыру кысаларында оештырылды. Белгечләр эш шартларын һәм системасын бәялиләр. 6-нчы поликлиникадагы гериатрия кабинетін Лилия Гатина бәяләде. 6-нчы поликлиникада гериатрия кабинеты 65 яшьтән өлкәнрәкләр өчен гериатр табибының төп бурычы профилактик юнәлеш, ягъни шикәр диабеты, остеопороз, йөрәк кан тамырлары авыруы һәм башка авыруларны кисәтү. Если мы выявляем старческую астению таких у пожилых людей,
соответственно, даем рекомендации по физической активности, по питанию рекомендации, направляем для более подробного обследования к узким специалистам, которые им необходимы, которых они, например, еще не прошли. Гидиатрия кабинетлары шолының 5 медицина учреждениесында бар, 2-ші, 3-ші, 6-ші, 7-ші сырхауханәләрдә һәм сугыш ветераннары госпиталендә. Уңай шартлар тудырга зур игътибар бирелә, чөнки өлкәннәр биргә психологик ярдәмдә сорап киләләр. Мы, когда разрабатывали положение о конкурсе, рекомендовали, учитывая, что все-таки это старшее поколение, чтобы доступная среда. На первом этаже были открыты данные кабинеты. Мы именно начали с набережных Челнов, рассматриваем кабинеты, и затем где-то, наверное, в марте, в апреле будут подведены итоги. Республикада барлыгы 46 гериатрия кабинеты эшли, 2020 елда алар шолының һәр сырхауханәсендә булачак. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Нур яшьләр үзәгендә гашыйклар көненә багышланган пар канатлар дигән бәйге узды. Ул ел саен үтә, анда 18-дән 25 яшькә кадәр парлар катнаша ала. Мәхәббәт бәйрәмен хәбәрчебез күреп кайтты. Илвар белән Гөлфиянең танышу тарихы кызыклы. Егет кызны урамда күреп гашыйк була һәм атна буе эзли, һәм таба да. Пляжда йөргән вакытта скамейкада күрдек ике чибәр кызны. Шуның берсе белән инде күзгә күз караштыктан и ялкын шулай тутырдыгызны бер-беребез. Мин шунда аңладым мәхәббәт икәнне. Вилсур белән Алсу бик иҗади пар, икесе дә җырлый, безне сәнгать бәйләде ди яшьләр. Җыр дәресендә танышып, алар сәхнәдә генә түгел, тормышта да дуэт булганнар. Җырлый, без Вилсур белән бер-беребезгә гашык булдык. Аннары без тышка чыга башладык, гүләйтә башладык, кафеларда. Шулай безнең танышуыбыз, гашык булуыбыз шулай башланып китте. Парлар бик җитди әзерләнгән, җыр, бию осталыкларын күрсәттеләр, миниатюрлар тәкъдим иттеләр, төрле бәйгеләрдә катнаштылар. Бик актив, бик тыйнак, бик иҗади парлар бар иде. Җиңүчене билгеләргә җиңел булмады ди жюри әгъзалары. Бик сөенеп килдем конкурска жюри әгъзасы буларак, чөнки безнең шәһәребез өчен мондый конкурслар бик кыйммәтле. Яшьләр бик тырышып, үз телебездә, туган телебездә шундый матур бәйгедә катнаштылар. Иң мөһиме аларның бер-берсенә булган мөнәсәбәте, аларның күз карашлары, менә минем өчен инде. Аларның бер-берсе белән сүзсез генә аңлашулары булды. Бергә йөри торган парларның инде нинди үзләренә карашлары, ныклыкларын тикшерер өчен, үзләрен ныграк белер өчен визитка булырга тиеш иде, үзләре йөри торган тарихы турында сөйләп китәргә тиешләр, сәләтләрен күрсәтергә тиешләр иде инде. Бәйге нәтиҗәләре буенча беренче урынны Минимулин Вилсур белән Бариева Алсу яулады. Барлык катнашучылар дипломнар белән бүләкләнде. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Фабрика реставрации обуви принимает обувь в любом состоянии. 15 и 16 февраля 6202. Остановка электротехников. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65. Салон профессиональной одежды «Профстайл». Это модная и комфортная одежда для работников медицины и сервиса. Салон «Профстайл» – ваш гид в профессиональной моде. Торгово-выставочный комплекс «Тулпар». 3-й этаж, павильон номер 2. Биш тугызлы һәм берле. Башкалабыз Казанга комфортлы рейслар. Сезгә уңайлы булган тукталыштан алып китәбез. Һәр 10-нчы барып кайту бушлай. Күп каналлы бердәм телефон 5 тугызлы һәм берле.